Шаллы шәһәренең бұз сарайы ябылды. Спорт учреждениесінде кешекмәстен янгын қорқынышсызлығы проблемаларын хәл итәргә кирәк. Хәзер хоккейчылар күнегүләрне кайда үткәрә, хәбәрчебез ачыклады. Бұз сарайында булачак үзгәрешләр турында атна башында билгеле булды. Шәһәр мэры спорт комплексын төзекләндерергә кушты. Бу максатларга шәһәр бюджетыннан 72 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Элегрәк бинада янгын сүндерү һәм төтен җиһазлары системалары белән бәйле проблема турында хәбәр ителгән иде. Я считаю, что безопасность и зрителей, и спортсменов прежде всего. На этом мы никогда не экономили. Тамашачылар һәм спортчыларның иминлеге беренче планда булырга тиеш. Кешеләр сәламәтлегеннән дә кадерлерәк нәрсә юк. Төзекләндерү янгыннан саклану җиһазларын киләү өчен 72 миллион сумлык смета әзерләнде. Без сарайына заманча янгын сүндерү, җылыту системалары кирәк булачак. Бұз сарайында профессионал спортчылар гына түгел, яшь хоккейчылар һәм фигуралы шуучылар да шөгыльләнә. Бұз сарайында тәрбияләнүчеләргә якын арада спорт комплексының ябылуы турында хәбәр ителде. Отопительных систем нас предупредили за несколько дней. Оповестили, что будут меняться отопительные системы. Шаллы хоккей клубыннан хәбәр итүләренчә, команданың тренировкалары урыны турында карар әлегә кабул ителмәгән. Ярышларга килгәндә исә аларга әле вакыт бар. Шул ук вакытта клуб тарафыннан запас вариантларда карала. Әйтик, Түбән Камадагы Бұз аренасы, яшь спортчылар шәһәрнең башка мәктәпләрендә шөгыльләнер. Тренировкалар КамАЗ Бұз сарайында һәм Зяб поселогындагы спорт комплекста узар дип көтелә. Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары, Чаллы.